Шуннан чыгып сорау яңратасым килә, Ләйсәнә ханым, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең менә шушы бердәмлеге көчлерәк кебек тоелмыймы сезгә? Білесізме, татар қойда да татар инде ул. Білесізме, аларда сагыну дигән әйбер бар. Менә бездә ул хис бик әз, сагыну бездә юк дисәк тә була. Чөнки без үз мөхитебездә яшибез, телебездә аралашабыз, үз телебездә үз моңыбызны тыңлыйбыз, аларга ул тансык. Менә шунлыктан аларда бар берләшү күбрәк ныграк, чөнки алар шуны ишетәселәре килә. Аларның татарча сөйләшәселәре килә бер-берсе белән. Шуңа алар Тансык аларда. аларга тансык, шуңа берләшәләр алар. Шуңа алар бердәмрәк. Бу тапшыруларны мин дә бик яратып карыйм, татарлар тапшыруында бик яратып карыйм. Һәм менә чит төбәкләрдә әлеге тапшыруны күзәтеп баручылар Казанга караганда, ягъни Татарстанга караганда күбрәк дип саныйсызмы? Күпкә кызыксыну кайда күбрәк тапшыруларга карата? Беләсезме, менә гомумән Яңа гасыр ТНВ каналы 2002 елны барлыкка килгәндә үк мин менә беренче көненнән эшлим. 1 сентябрьдә булды инде миңа менә 19 ел шунда эшли башлаганыма. Билгеле, мин нәкъ менә шул эшли башлаган вакыттан ук шушы чит төбәктә яшәүче татарларның тормышын яктырта башладым. Һәм инде беләсезме, шунда ук мин аңладым, менә безнең ТНВ каналын, гомумән безнең тапшыруларыбызны нәкъ менә чит төбәкләрдә һәм инде Татарстанның авылларында күбрәк карыйлар һәм күбрәк хәбәрдар. Һәм тагын бер кыз аптыраткан әйбер булды, Казакъстанны карый безне. Шулаймы? Әйе, менә ул вакытта ук мин шуны сизеп кайтып сөйли идем безнекләргә. Мин әйтәм, безне карамый Казан, ни кызганыч, Казан да күп андый әйбер. Теге мохтаҗлык та юктыр. Ә менә чит төбәкләрдә, авылларда карыйлар безне дип. Һәм ул шулай да, чөнки мин бит аралашам халык белән инде менә гомер буе дисәм дә була. Һәм мин әйтәләм, дөрес иттереп, билгеле безне менә чит төбәкләрдә күбрәк карыйлар. Башкалабыз Казан мәркәзебез һәм инде ул татарларны берләштереп торучы бер үзәк булып тора, әйеме? Һәм татарлар өчен чит төбәкләрдә яшәүче татарлар өчен бу чыннан да шулаймы? Нәкъ шулай. Менә алар, беләсезме, безнең башкалабыз Казанны алар менә нәрсә белән Мәккә кебек карыйлар. Әйе. Һәм монда килеп китсәләр, алар, беләсезме, менә аларның көчләре арта, рухлары киңәя. Алар кайтып сөйлиләр. Һәм менә аларның менә чынлап да Казан алар өчен менә үзәк, ватан. Һәм алар аны бик яраталар. Һәм бөтенесе килгәннәренең тагын киләсе килә, килмәгәннәренең килеп карыйсылары килә. Менә монда булып китәселәре килә. Дөрес, бу дөрес. Юлда йөргәндә юлдашың үзеңнән дә яхшы булсын дип әйтәләр. Сез бит инде бик күп йөрисез, әйеме? Һәм әлбәттә юл кыенлыклары бар, юл газабы, гүр газабы диләр. Юлда кыенлыклар бихисап күп була торгандыр. Нинди кыенлыклар белән очрашканыгыз бар, менә истә калганы, әйтик. Дөрес, менә мәкалдә дөрес, мин аны һәрвакыт әйтәм, юл газабы, гүр газабы дип юкка гына әйтмиләр дип, чынлап та төрле чак була. Әмма беләсезме, менә истә калганнары да күп. Аны сөйләсәң бик озак була. Шул газаплар бер мизгелдә онытыла һәм юкка чыга. Чөнки каршы алу безнең милләттәшләребезнең бит инде бөтенләй икенче якты йөз, елмаю, бөтенләй берне чистарта. Төрле чак булды. Мәсәлән, менә шул Казакъстан, мин аны күп сөйләгәнем дә бар инде. Булды шундый бер вакыт, без чикне бик авыр чыктык. Ул вакытта Семипалат шәһәренә барган идек без Сабантуйга. Шуннан соң без кайтырга тиеш идек Омск шәһәренә, поезд белән Казанга хәтле кайтырга, оператор белән икебез. Безне Омскидан алып китте автобус. Кире кайтканда Умырзая ансамбленең автобусына утырдык. Һәм чикне чыкканда безнең оператор теге кәгазь бирәләр бит инде шундый. Талон. Әйе, шул кәгазен югалткан. Һәм безне чиктә алып калдылар. Теге автобус белән Омскига хәтле барырга кирәк бит инде. Без автобустан чыгып калдык. Автобусны җибәрделәр, ә без инде калдык операторым белән. Оператор әйтә, бар, кайт, ничек мин калдырыйм инде. Бергә чыккан, бергә булырга тиеш. Шуннан соң безне 1-2 сәгать менә бик нык яфаладылар, теге белешеп, нитеп. Менә мин шунда беренче тапкыр үз илемдә түгел һәм бездәге кануннар, бездәге билгеләмәләр теге аларга бармаганын. Һәм аларда башка тәртип һәм без шуңа буйсынырга тиеш идек. Менә шул авыр әйбер белән мин шул вакытта күзгә күз күрештем. Һәм ниндидер бер авыр әйбер булды, әмма беләсезме, менә чынлап та 4 сәгать үтте.
яңгыр кыйып ява башлады. Без теге аппаратураларны тутырып киттек җәяү. Анда бер 300 метр микән инде шик теге Казакстан белән безнең Россиягә. Шуны без җәяү чыктык. Яңгыр кыйып ява. Мин җылыйм, рәхәтләнеп индәйме. Теге чыгарга кирәк бит. Шуннан соң җылый барып җиттек. Шуннан бер бәләкәй генә вагончик инде шул мәйдан бу Россиямы, Россия. Кирдек хәзер. Карасам теге автобус тора. Умырзая ансамбле безне 4 сәгать көтеп утырган. Беләсезме? Менә шуннан соң ничек инде бу авырлыкны истә калдырасың? Ансы онытылды. Бетте ул. Тегендә шуннан менә җылаклар тыгылды инде. Мин былай да җылаган идем инде дигәнче. Шуннан соң менә шундый рәхәт хис булды. Шул умырзаяларга утырып юл буе тагы Омскига рәхәтләнеп җырлый кайттык. Менә шундый мизгелләр күп. Рәхәт мизгелләр дип әйтим инде. Шундый әйтәм бит мен юкка гына әйтмәдем, юлдашың үзеңнән яхшы булсын дип, барлык авырлыкларны, инде хилафлыкларны оныттырган. Тыңлаучыларыбыз да яза безгә хәерле көн Арагил студия кунагы Ләйсәнә. Халкым минем тапшырым бик яратып карыйм, күркәм тапшырыр. Рәхмәт сезгә Ләйсәнә. Караган саен мин сезгә саулык телим. Гел юлда бит сез. Гаиләгез ничек карый, сезнең эшегезгә, хөкүмәтебезнең мактауларын алганыгыз бармы? Аллаһ Тәгалә сезне ярдәменнән ташламасын. Уңышлар сезгә дип Әминә ханым илтифатын күрсәткән. Рәхмәт бик зур, Әминә ханым. Чынлап та гаиләм мин беренче көнне үк эшли башлаганда, син бу эшне яратасың бит инде диделәр. Чынлап та мин бу эшне яратам, шуның өчен миндә гаиләм яклап бернинди каршылык та юк. Хәзер инде улым 32 яшь, инде ул зур. Аңа инде хәзер теге киңәшләр генә кирәк кай вакыт үзе дә киңәш биреп тора. Миңа калса, менә гаилә белән бер дулкында. Без шуның өчен бернинди каршылык та юк. Хөкүмәт ягыннан мин бик рәхмәтле. Беренчедән миңа Бөтен дөнья татар конгрессы бик каты булыша һәм минем эшемне күреп тора. Мин шул конгресс юлламасы белән бүгенге көндә атказанган исемем бар. Аннан соң инде менә Башкортстанда бик күп эшләдем мин. Башкортстанда Акмулла премиясын бирделәр. Бик зур рәхмәтле шулай ук. Һәм инде Бәллүр каләм иясе, ой бик күп икән. Булай саный башласаң, бер караганда минем яшькә җиткәндә мондый мактауларым бар. Эшемнең нәтиҗәсе бар. Рәхмәт, күрә беләләр, рәхмәт. Һөнәрне ниндидер яшәү урынына әйтегәме, сайлап була, үзгәртеп була, әмма телне һәм милләтне үзгәртеп булмый. Һәр кешенең ул йөрәгендә һәм күңелендә. Бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен зур рәхмәт әйтәбез сезгә. Һәм әлбәттә инде тыңлаучыбызның сүзләренә кушылып йөргән юлларыгызда юлдашларыгыз яхшы булсын, үзегездән дә яхшы булсын. Белмим, алай булып буладырмы, ул сездән дә яхшы булып. Һәм әлбәттә инде безнең татар булган җирләрне, милләттәшләребез яшәгән шушы матур урыннарны, авылларны, аларның яшәешен без Татарстан Яңа Гасыр телеканалы ошашлай күзәтеп барырга, сезгә матур сюжетлар әзерләргә форсатлар чыгып торсын дигән теләкләрдә сау булачагыз. Амин, рәхмәт чакырганыгыз өчен.